Qozan Sili. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Барлас Камалның хикәяләрен тәкъдим итәбез. Алар Ирек Бахман укуында яңгырый. Соңгы талпыну. Авыл карты икәне беренче карашка ук күренеп торганга, аның иртәнге 8 тулыр тулмаста профсоюз газетасы редакциясына килеп керүенә Тәбриз бер дә гаҗәпләнмәде. Һәр көнне диярлек килә торган авыл апаларының һәм агайларының берсе. Поездан, автобустан яисә теплоходтан төшәләр дә туп-туры шушы йортка киләләр. Хезмәт сараена. Йомышлары 1000 төрле булаларның. Бигрәк тә бу булгавыр бөлгән заманда. Озын буйлы кешеләрнең аркаларында олыгая башлауга бөкре сыман нәрсә калкучан. Бу агайда шундый алга сөрлегебрәк тора. Тәбриз иң әвәле шуңа игътибар итте. Аннары гына картның кояшта, җилдә какланып, бронза төсенә кергән җирчыклы йөзенә карады. Миңа Саматов дигән иптәш кирәк иде. Мин булам. Шулай дигәч, карт төсе уңган зур зәңгәр күзләрен чикрәйтеп аңа карап торды. Гүя аның Тәбриз Саматов булуына шиге бар иде. Йомышым сиңа минем алайса. Тыңлап карыйк. Урта буйлы, төп кебек нык Тәбриз әйләнмәле урындыгында кымшанып куйды да, уң терсәген өстәлгә терәп, иягы белән учына таянды. Карт тамак кыргалап алды, кул аркаларын ышкыштыргалады, сүз башлыйсы кыен иде бугай аңа. Син кем энем Тәбриз. Ие, Тәбризенем. Тау ягындагы Алмыш авылын беләсеңме? Беләм, шуннан. Тәбриз терсәген өстәлдән алды. Гәүдәсе белән картка таба авышкандай булды. Аның кысынкы коңгырт күзләрендә очкыннар ялтыраша башлады. Хәбирә дигән кызны да белә идеңме? Колхоз кәнсәләрендә учетчик чагын. Ие, белә идем. Тәбриз моны әллә нинди ялган күтәренкелек белән әйтте. Тик бу күптән бит инде, абзый. Хак айттың. 35 ел кем энем. Ул чакта мин дә 40ка атланырга гына тора идем әле. Син Низаметтин абыймы? Өстенә генә бастың, нак үзе. Гафу итегез, йомышыгыздан алда сорыйм әле. Хәбирә ни хәлдә? Яшьлегендә котышкыч фаҗига кичергән дип ишеткән идем. Низаметтин абый көмешләнгән кичкенә түгәрәк сакалын сыпырып куйды. Тирән, бик тирән итеп тын алды. Шулай булды шул. Хак Тәгаләнең әмере шулай булды. Башка сыймый торды ул хәлләр. Агай әленән-әле төкерек юта, һава җитмәгәндәй еш-еш сулый иде. 60-ның язында кияүгә чыкты ул. Чыгасы иде. Егетнең монда Казанда эшләгән чагы иде. Гидроструй диләр идеме соң? Теге Казанны су басмасын дигән контор. Әйе, Гидроспестрой дигән трест. Шул. Кыскаватырда идек кияү буласы кеше. Кыскаватырда. Баракта бер пишмак бирәсе булганнар фатир итеп. Язганнан үз алмыйсың икән.
Кремль урамындагы ЗАГСта язылышып чыкканнар булар. Яннарында 2-3 кеше иптәшләр дә булган. Ул елларны бит әле машиналар укыртып йөрүләр әллә ни күп юк. Микрасов урамына кайтырга чыгалар. Без шунда никах укырга көтеп торабыз. Күрәләр, алыптай бер азгын бичара бер картны дөмбәсләп ята. Кияү буласы авылдаш егет түзмәгән, картны яклап араларына кергән. Теге исерек бандит моның йөрәгенә пычак белән бер генә кирип чыккан. Бар иде кияү. Юк инде кияү. Авылга кайтарып җирләдек. Кыз ир күрмичә тол калды. Бүтәнгә чыгуны уйлап та карамады. Телсез, өнсез гомер итте. Конторга барды, эшләде, өйгә кайтты, эшләде. Моннан 7 ел элек әнкәсе дөнья куйгач, өйдәге бар шөгыле мине тәрбия кылуга әйләнде. Тамука күнгән шайтан кебек күнгән идек инде 2 тулкын итәргә. Яна бәла килде. Хәбирәнең үпкәсендә яман шиш кутыра. Сулды, саргайды. Низаметтин тынып торды. Кыяфәтенә карап уйлары бик ерактадыр дип чамаларга мөмкин иде. Тәбриз аны ашыктырмады. Хәер, ул үзе дә ни үле, ни тире дигәндәй утыра иде. Ничә минут сүзсез торган карт өстенә салкын су сипкәндәй кинәт дертләп китте һәм югалып калу өчен кичерү сораган төсле сүз башлады. Минем йомыш дигәнем шул җәһәттән. Кызымның миннән бер төк тәсире юк. Бер җан кебек яши идек тә соң. Хәле хужыга бара. Күңелен боз тотканын сизәм. Үзе барсын да белеп аңлап тора. Әле 3нче көн генә гозерләде. Әткәй, Тәбризне табып әйтсәнә. Минем аны ширек сәгать кенә күрәсем килә. Бу дөньядан киткәнче әйтәсе сүзем бар. Хатыны белән парлашып, көненә генә килеп китсеннәр әле зинһар. Бик читем булса да, мине битәрләми генә бер ялваруымны тыңлый күр диде. Аңлашам бит. Безнең сүзне тыңлап кына чыгасы кияү дә дөньядан гаип булгач, сине уйлап кына яшәгән икән. Кузгалдым юлга, аманатын тапшырдым, өстемнән тау төште. Калганы синең хөкемеңдә. Карт күз яшьсез генә җылый иде. Тәбризнең җаны дөрләде. Заманында тирә-юньдә дан тоткан тимерче, гомерлек умартачы Низаметтин картның ак өе түрендә бер-берсен 35 ел күрмәгән 2 зат сөйләшә. Хәбирәгә авылның шәфкать туташы әле генә укол ясап киткән. Ул диван артына терәгән мендәргә аркасын куеп утырган, иңнәренә мамык шәл салган. Тышта чәчәкле июнь, саратан шелләсе. Өйдә дә һич суык түгел. Ә Хәбирәгә салкынчадыр күрәсең. Аның тавышы тыныч, йомшак. Әвәлгечә матур итеп көлүе генә югалган. Елмаюы да бик кыска. Йөзендәге балкышны каһәрле шир урлаган. Ябыкканлыктан төс килешле борыны сузайып калган. Күзләре генә әвәлгечә зәңгәр күл. Куе кирфекләре җикән камышлар. Яна борынының уң яфрагы читендәге миңе электәгечә. Шушы миңдә иде булса кирәк, яшьлегендә аның сөйкемлелек ноктасы. Тәбриз урындык алып авыруның каршысына утырган.
Күз карашын һич айырмас иде бу сырхаудан. Яхшысынмый. Алай дисәң, Хәбирә үзе дә аңа томырылып карап туймый. Сүзләре төрле тарафка тәгәрәшкән төрекмеш тамчыларыдай бергә җыеп ала торган ише түгел. Әле бер нәрсәне хәтерлиләр, әле бөтенләй бүтәнне сөйләп китәләр. Мәгәр үткәндәге бер хатирәгә ике кат кайтып төртелделәр инде. Университет студентлары белән авылга концерт куярга килгән җыр остасы Тәбризнең Хәбирәне бик нык шатуын сиздергәннәр Низаметдин агайга. Кәҗә мал түгел, артист кеше түгел дигән тимер остасы. Тирәсендә җин шалапы туралсын дип үстергән кызым юк минем. Тагын 2 елдан читтән торып укырга күчкәч, Тәбриз ниятен ирештергәч тә җавап шулчама булган иде. Китап кортларыннан настоящий ир чыкканны күргәнем юк. Өметен сузып йөрмәсен штуба. Йодрыгым кувалдыдан ким түгел. Шуннан юллар айрылды инде. Ширек сәгать күптән үтеп китте. Сәгать кенә түгел күрешкәннәрне. Тик бары бер бүген мәңгегә хушлашачаклар алар. Шуны бик ачык тоеп Хәбирә әйтте. Минем сәгатьләрем исәпле, Тәбриз. Сине бер күрим дип кенә яшәдем. Өмет күпмәдер яшәтә икән. Тик аның да чиге бар. Соңгы чиге җиткәч, әткәй тикле әткәйдән сине чакыруын гүзерләдем. Уят дигәнен дә онытып. Инде хуш, бәхил бул. Хәбирә елап җибәрде. Тәбриз юатыр сүз таба алмады. Ярый әле Хуҗабикә үзе тиз тыелды. Каян көч ала диген. Диванның аргы башындагы ап-пак тышлы мендәр астыннан бер дәфтәр алды һәм Тәбризгә сузды. Юлда укырсың. Хуш, бәхилләшик. Тәбриз дәфтәр тышындагы 1960-1991 дигән соннарга диккать итте. Станциягә чак килеп өлгерде Тәбриз. Буа-Казан поезды кузгалырга тора иде. Вагонга кирип бераз тынычлангач, сумкасыннан теге дәфтәрне алды. Ни өчендер иң соңгы битеннән укып китте. Авыл башындагы кушкайын әле дә булса син киткән юлга карый. Кайын түгел, мин шулай. Кушкайын кайсыбызныдыр гаепли. Бәлки икебезнедер. Сине кыюлыгың җитмичә мине урлап китмәүдә гаеплегә шутлый, мине ябышып чыга белмәүдә. Гаепли дә, жәлли дә ул безне. Жәлләмәсә һәр көзне сары яфракларын күз яшь итеп куймас иде. Ул яфрак куйганда көзге сагыш мине кыршау булып кыса һәм дөньяда яшәүемнең соңгы сәгатьләрен сөйләп кисәтә. Мин моңарчы да синең барлыгыңны рухан туеп кына яшәдем бит. Я, мәңгегә хуш, чынга аша алмаган хыялым. Кышның ниндие? Язмыш
Әдәм балаларын азма әйләндереп тулгандырып бага. Тәкъдир шул рәвешле бездән имтихан ала. Сыналганда сынатмас, кешелегеңне җуймас өчен иң тансык сыйфат ни булыр? Моңа җавап эзләп мөхтәрәм укучыларыма мөрәҗәгать итәм һәм үз карашыма гыйбрәтле күренгән бер хәлне сөйлим. Текә-Тау поселогындагы май заводында озак еллар мастер булып эшләгән Хөснибикә ханым һәр яктан бикә иде. Аны күргән белгәннәр үзе югында бикә дип яисә әби патша дип кенә җибәрүчән булдылар. Тулы таза гәүдәле, буйга шәпле бу хатын төскә биткә ярыйсы гына иде. Сөйкемлелеген тавышының юанлыгы белән йөрешенең ир-атларны кычарак булуы киметә иде кеметүен. Кулларының көрәктәйлеге дә ямстәми иде шикелле. Әмма тискәрегә шутланырдай сыйфатлары ныклык галәмәте дә булуын әйтик. Эшкә батырлык билгесе иде алар. Гомере буе кырмыскадай тырыш булды. Ата-бабадан ук нык килгән хәзинәле йортын Хөснибикә хан сарайыдай тотты. Алты пычмаклы өе поселоктагы бүтән өйләрдән бүрек чамасы гына булса да биегрәк тора. Үй кыегындагы тәрәзә йөзлекләрендәге капка кыймалардагы агач челтәр бизәкләргә хушы китмәгәннәр сирәк. Җиләк-җимеш бакчасы тирә-юньдә бер. Каралты курасы, келәте амбары кош та очып кермәслек. Ак мунчасы патша хәзрәтләрен кертеп чабындырырлык. Әүвәл-әүвәлдән мал-туарны мул асрады. Соңгы елларда гел 2 сыер тота иде. Районның сәүдә базасында склад мөдире булып эшләүче ире Сәлим Гәрәй дә Хөснибикә аны 30 ел элек йортка керткән иде. Хөснибикәнең үзенә тиң булып чыкты. Алар өйләнешкән елны төртке теллеләр бәттә егетнең башы. Әби патша аны каракыл урынына изәчәк, ашка тилмертәчәк. Тырышып сәүдә техникумы бетергән булган иде. Инде кибеттән алган жалуниясының тиенен дә күрә алмас ятимҗан дип күрәзәлек иткәннәр иде. Алай булмады. Бик тату, бик яратышып яшәделәр. Дөрес, йорт нигез Хөснибикә исемендә, акча аның кулында булды. Шибәр дә, чая да ир Сәлим Гәрәй власть яраткан хәләленнән уза алмады. Алай гына да түгел. Былтыр медицина институтын тамамлап, район үзәге шифаханәсенә теш доктор булып кайткан бердән-бер уллары Дамир да хезмәт хакын тиененә дә кагылмыйча әнисенә кайтарга күндерелгән иде. Аның каравы иратның тамаклары тук, эшләре башлары ялт иткән бүтән, нәфселәре төшкән һәммә нәрсәләре бар иде. Килен көтә иде Хөснибикә. Улына мин үз иткән кызга өйләнсәм, киленемә бер дигән бүләгем хәстәрләнгән дигәндә булды. Мал җанлы, байлык бөтенлеге яклы хатын җиңел генә булай әйтмәстә иде. Булачак кайнана улының бик тыйнак, бик итәгатьле шәфкать туташы Зөһрәне яратканын белә иде. Гадел хатын иде ул. Дөньяда мәңгегә килгәндә яшәде. Мәгәр әҗәл тырнагыннан кайчан да булса бер котылып булмасын анык тоеп, бар булдыгы белән аңлап көн итте. Аяк баскан җирен дер селкетеп торган шушы хатын аз гына да сырхап азапланмыйча, пенсияга чыкканна 2 ел дигәндә үлде дә китте. Йөрәк. Булындай өйдә мал-мөлкәт, хәзинә тулы йортта тол ир белән ятим егет икәүдән икәү торып калдылар. Алар Хөснибикәнең васиятнамәсен укып, Хуҗабикәнең гаделлегенә хайран булдылар. Иренә дә, улына да мирасны шул тикле тигез бүлеп биргән, ялгышып та чырай сытарлык түгел. Алгы үй улына, арткысы иренә. Бакча урталай. Үй җиһазларда баха чыкмаслык бүленгән, мал туарда. Кош-кортка хәтле. Хөснибикәнең кырыгын уздырырга җыенып йөриләр иде.
Казаннан мәрхүмәнең бер туган сеңлесе килеп төште. Гыйлембикә атлы. Гәүдәгә апасының яртысы гына, әмма дә сөйкемле сөяк инде. Зәңгәр күзләрендә гел якты нур. Күңелендә шул нурга сокланып мөкиббән киткән кошчык сайрый иде бугаяның. Тамак ялгап шәйләп алгач та кайтып китәргә булды Гыйлембикә. Ярар җизни. Юл кешесенең юлда булганы хәерле диде ул. Син дә исән-имин яшә, Дамирыным. Кызым кияүгә чыккач, ире ягына Башкортстанга барганда кияргә дип, ападан кашлы йөзек алып торган идек. Шуны китерә килүем иде. Гыйлембикә пинжәк кесәсенә кул яулыгына төреп салган кашлы йөзекне чыгарып өстәлгә куйды. Сәлимгәрәйнең дә, Дамирның да кулы бер юлы асылмалга үрелде. Ата хакын уйлап өлгердеме, врач егет кулын шундук кире алды. Сәлимгәрәй исә йөзекне ушында биетеп торды. Бу минутларда дөньядан үткән кыяфәттә иде ул. Аталы-уллы икесе дә Гыйлембикәнең чыгып китүен абайламадылар, саубуллашырга да оныттылар. Берәү уктан гына исләренә килделәр. Һәр икесенең жан түрендә малга ябырылу хисе шашып уянган иде. Бер кадәр аңлап та буламысың әллә аларны? Йөзеге йөзек кенәме? Авыр, саллы, чын көмештән куелган. Нәкъ урта бер җирдә саф бриллиант таш өстендә кошчык сурәте. Ансы алтыннан. Алтын көмешче хыялында ул кош мөгаен сандугач булгандыр. Кара әле син Хөснибикәнең сергә катылыгын. Шушы хәзинәне ни никахлы иренә, ни уртак мәхәббәт җимеше улына сиздермәвен. Хәйр, киленгә бүләгем әзер дигәне шушы йөзектер бәлки. Алтын кошчык ата белән улның бәгырь итен аяусыз чукучы козгынга әйләнде дә куйды бит әлеге каргалган минутларда. Сәлимгәрәй алтын кашлы йөзекне сатып, акчасын бүлү тарафтары иде. Белә иде ул хәзерге котырган акчаларны күпме кайрып буласын. Дамир бу фикергә якын да килмәде. Әнисенең теге вакытта үзенә әйткәннәрен басымлап, тәкрарлавын гына белде. Аталы-уллы кара кыелыштылар. Шул сәгатьтән башлап сөйләшмәс, исәнләшмәс булдылар. Алтын кышлы бриллиант кашлы йөзек аркасында килеп чыккан бениһая зур җанҗал хакында Дамир Зөһрәгә дә чишми булдыра алмады. Ике арадагы мал котырыгы егетнең ишенә кату булып чыккан иде. Турысын әйткәндә, үтә гади гаиләдә ни барына канәгать булып үскән Зөһрә Дамирны танымый торды. Мал талашын аңлый алмый, аңларга теләми иде кыз. Аталы-уллы ир егетләрнең кинәт кенә икесе ике өйдә яши башлавында акылына сыйдыра алмады ул. Бир соң шуны әтиңә, бир дә котыл, диде ул Дамирга. Егетне үз шире тоткандай булды. Син аның күпме торганын беләсеңме соң? Дамир сөйләми, үкерә иде. Тату яшәүдән дә кыйммәтмени соң? Сутлашыгыз инде алай булгач. Хөкемдар айырып бирер. Шулай диде дә Зөһрә китеп барды. Дамирның судка барып әйтү ул бит хәзинә барлыгын манарага менеп кычкыру белән бер. Рекет козгыннар хәзер килеп җитәр дигәнен кыз инде ишетмәде. Йөзек әлегә берәүнеке дә түгел. Мәгәр ул мөнәсәбәтләрдәге кискен, бик кискен борылышка сәбәпче. Мондый чакта кешеләрдәге күркәм сыйфатлар үзләренең капма каршысына әйләнәләр түгелме? Кыюлык акылсызлыкка, сабырлык түземсезлеккә, юмартлык комсызлыкка, мәхәббәт нәфрәткә.
Siz yazучы Барлас Камал хикәяләрен тыңладыгыз. Әсәрләр Ирек Бахман укуында яңгырады. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфия Гыйләҗи, мөхәррире Рөстәм Акъегет.